Горур сүз әйт, сорасалар ни кавемнән, нинди җирдән? Киләчәккә аек карар үз тарихын анык белгән. Исәнмесез, мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле Татарстан Яңа гасыр телеканалы тапшыруын яратып караучы мөхтәрәм тамашачылар. Әлеге юллар шагыйрь Равил Фәйзуллинның Онытма син дигән шигыреннән иде. Ә бүген башваткыч тапшыруында татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр үзләре белән якыннан таныштырыйм әле. Беренче кунагыбыз Чистай районы Йолдыз бистәсеннән Әлмира Шәрифуллина. Икенче уенчыбыз Киров өлкәсе Нократ Аланы районының Иске Пенәгәр авылыннан Зиятдин Нәҗметдинов. Һәм инде өченче катнашучыбыз Мари-Эль Республикасы төбәкне өйрәнүчеләр татар җәмгыяте җитәкчесе Сания Газизҗанова. Хуш киләсез, мөхтәрәм кунакларыбыз. Ничек хәлләр, ничек кәефләрегез? Исән-имин генә килеп җиттегезме? Ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Башваткычка килдек менә, төбәкчеләр җыелып. Мавыктыргыч һәм күңелле тыенвынын уены. Чакыргач нигә килмәскә, очрашуга бер сәбәп. Татар төбәкчеләреннән ялкынны кайнар сәлам. Шундый безнең төбәкчеләр, алар бер дә тик тормый, музей ача, китап яза, төбәк тарихын барлый. Уен булгач уйнап карыйк, башваткычта сынашыйк. Сорауларга җавап эзләп, сандугачтай сайрашыйк. Афәрин! Менә бит башваткычка нинди шигъри юллар белән килгән бүген кунакларыбыз. Болай булгач, уенның шәп булачагына бернинди дә шик калмады. Шуңа күрә, мөхтәрәм уенчылар, уенны башлап җибәргәнче, мин дә инде бу уенның кагыйдәләре белән таныштырып китим әле үзегезне, ярыймы? Менә шушы экраннарга безнең килеп чыгачак шакмаклар, шакмакларга 21 сорауның җавабы яшерелгән. Аңлавыгызча, инде соравы миннән булыр, җавабын сез яңгыратырга тиеш буласыз. Һәрбер дөрес җавапка бер балл тапшырыла. Башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле бит әле. Бу уенга килгән һәрбер уенчы бик матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе әзерләгән. Әлбәттә инде уенның азагында бер уенчы җиңүче булып таныла. Җиңүчегә уенның кагыйдәләре буенча супер уен тәкъдим ителәчәк. Супер уенда катнашып, шушындагы мәкальне тәгаен тулаеп әйтеп бирә алган уенчы, әлбәттә инде, башваткычның супер җиңүчесе булып таныла да, Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобильгә утырып кайта да китә. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Беренче сорау өстән аска беренче сан, дүрт хәрефтән торган сүз. Татарстан дүрт нәрсә иле дип атала? Әлмира ханым? Елга. Дүрт елга иле дип атала һәм җавабы дөрес, бер балл сезгә. Татар халкы инде ул елга янәшәсенә якынрак төпләнергә тырышкан, шулай бит име? Барыбер да инде елга су проблемасын хәл итү иң беренче мөһим мәсьәләләрдән саналган. Ә менә сез яшәгән тирәлектә нинди елгалар ага һәм шунысын да сөйләшик әле дә. Тарих белән үзегез кайчан кызыксына башладыгыз? Мин үзем тумышым белән Балтач районы Чепья авылыннан. О, якташлар булып чыгасыз бит әле алайса. Әйе. Тормыш җиле мине Чистай якларына илтеп урнаштырды. Мин 11 класс укып бетергәчнән Чистай педагогика училищесына укырга кердем. Әнием тәкъдиме белән, кызым, син тәрбияче булырсың, син бик йомшак күңелле дип, ул мине шундый тәкъдиме белән ул якка җибәрде. Әтием җитәкләп барып урнаштырды. Һәм мин анда тормышка чыгып калдым. Читтән торып тарих укытучысына укыдым һәм инде менә 28 ел тарих укытам үзебезнең Йолдыз авылы бистәсе мәктәбендә. Әһә, ә менә елгаларга килгәндә инде үзегезнең төбәктә нинди елгалар? Безнең елгабыз Ерыклы дип атала. Ул Чистай белән Йолдызны нәкъ уртага яра. Бер ягында Йолдыз авылы, бер ягында Чистай. Менә шул ике ерык арасында күпме тарих, күпме билгесезлекләр дә булып чыкты. Без аларны ачыкладык, эзләдек, таптык, музейлар ачтык, эшләр эшләдек. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, алга да эшләргә насыйп иләсен. Ә менә бу чыннан да кызыксыну кайчан башланып китте булып чыга? Бик бәләкәй чактанмы? Безнең данлыклы Чепьябызда бөтен дөньяга танылган Халыклар дуслыгы музее бар. Һәм аның директоры Гарифҗан Галиевич Галиев безне Тарих укытты. Ул минем тарих укытучым. Тарих дәресләрен музейда үткәрә иде. Менә бит. Әйе, музейга алып бара иде. Без инде кызыксынып карый идек. Революция булса, Ленин бюсты янында безгә дәрес аңлата иде. Һәм менә ул йөрәккә кереп калган. Мәктәптә музей булса, тарих укытучының йөзе ак дип саныйм. Мин ул эшкә тотындым. Балалар белән, мәктәп коллективы белән җиңеп чыгып, бик матур 2012 елда безнең нигезләр дигән, чишмәләребез дигән музей ачтык. Менә бит, әле чишмәләр турында алга таба сөйләшербез. Сезнең тарих белән танышып киттек. Шуңа күрә тапшыруны алга таба дәвам итеп, чираттагы сорауны яңгыратам. Сулдан уңга икенче сан 5 хәрефтән торган сүз, синонимы кирәк булачак. Кизләү, чишмә, чыганак, тагын бер төрле сүзе бар. Ничек атала бу? Су чыганагы дигәнне аңлата инде бу. Үзебезнең Казаныбызга килсәк, Казанда бар инде бу. Менә әлбәттә сөйләшәләр, менә шуның буе дип сөйләшәләр. Булак. Төймәгә басарга кирәк, Әлмирә ханым, һәм җавапны яңгыратырга кирәк. Булак. Булак дип атала ул. Җавабы дөрес. Чираттагы балны сезгә тапшырабыз. Зиятдин абый, сезгә күчим әле. Сезнең белән дә якыннанрак танышасы килә. Нократ Вятка елгасына кушылган безнең инешләребез, Оштырма, Нурминкә һәм башка сулыкларыбыз янында шактый гына татар авыллары матур гына яшәп яталар. Менә шул авылларның берсе Иске Пенәгәр авылыннан мин килдем. Зур авыл, 400дән артык хуҗалыгы бар. Киров өлкәсендә иң зур татар авылы дип әйтәләр. Менә шушы авылда безнең күршебездә генә инде Кукмара бистәсе, шушы Кукмара белән берлектә туганлашып, матур гына, тату гына яшәп ятабыз. Кукмара 4нче мәктәбендә 25 ел хезмәт иттем. Анда китапханәче булып, тарих фәнен шулай ук укыттым инде. Шушы Кукмара 4нче мәктәбендә укыткан вакытта безнең авылда имамыбыз вафат булып китте һәм авыл халкы мине имам хатип итеп сайлап куйды. 8 елны инде миңа Кукмара мәктәбендәге эш белән бергә авылдагы имамлык эшен алып барырга туры килде. Үземнең теге туганнан алып дип әйтим инде, китапка кызыксынуым көчле булды. Тарих белән бик нык кызыксындым. Беренче һөнәрем минем фотограф, шул сәбәпле инде ул вакыттан авылның күренешләрен, авыл кешеләрен шактый гына төшереп калдырган идек инде, фотога төшереп. Менә шулай итеп теге бу кызыксынулар инде соңгы вакытта акрын-акрынлап авыл тарихын өйрәнүгә, тирә-як тарихын өйрәнүгә китереп җиткерде инде. Ә инде бүгенге көндә без Кукмара төбәге белән берлектә менә Фәрит Вәлиев исемле тарихчыбыз бар, безнең Кукмара авыллары тарихын яза, берлектә без Кукмара төбәгенең дин тарихын эшлибез. Минем төп менә кызыксынуым гына түгел инде, метрикәләр тәрҗемәләре белән шөгыльләнәм. Төрле-төрле авыллар һәм төрле төбәкләрнекендә. Бик зур рәхмәт. Сания ханым, сезгә дә тукталып узыйк инде. Сезнең якларда нинди чишмәләр бар? Үзем мин татар эстрада җырчысы. Күп еллар татар телендә тапшыру алып барам. Безнең Марий Эл радиосында татар телендә тапшыру бара һәр якшәмбе көнне көндезге сәгать өчтән дүрткә кадәр. Анда күбесенчә җырлар яңгырый һәм шулай ук теләүчеләрнең фикерләре, теләкләре, мәгълүматлары да эфирга чыга. Йошкар-Ола шәһәрендә безнең ага Кокшага дигән елга, Кок дигән ул ике дип атала инде мәгънәсе, ие. Болай инде Мазарбаш авылында безнең Мәрҗани чишмәсе бар. Шиһабетдин Мәрҗани Мазарбаш авылына килеп, ул чишмәгә төшеп, кулларын, битләрен юып, ул шифалы суын эчкән. Булган. Шуңа күрә ул чишмәнең исеме Мәрҗани чишмәсе дип атала. Сания ханым, менә чишмәләр турында сөйләшә башлагач инде, ничектер чишмә дигәч күз алдына җыр килә. Менә инде безнең кызыксынган татар төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең күп санлы китаплары чыкты. Самауя апа Сафиуллина, ул безнең инде өлкән яшьтәге татар төбәк тарихын өйрәнүче әгъзасы дип әйтим инде. Аңа быел 92 яшь була. Ул үзенең шигырьләрен җыентыкка кертеп, шундый матур гына китаплар чыгарды. Һәм дә шулай ук Чык тамчысы дип аталган китап та чыкты безнең. Ул безнең күп көчен керткән татар төбәк тарихын өйрәнүче Хөрмәтле Фирзия апа Сабирҗанова ярдәме буенча эшләнгән китаплар. Менә шушы чык тамчысыннан минем Самауя апанын бер шигыренең өзеген укып үтәсем килә. Мин шагыйрә түгел, чишмә агышлары ишетелә фәкать җыр булып, кай вакытта шаян такмак булып, кай вакытта тирән моң булып. Сезнең игътибарга Әнвәр Бакировның Муса Җәлилнең шигыренә язылган Чишмә җырын тапшырасым килә. Бу җыр вәсият кебек. Рәхим итегез. Тау астыннан җырлап чишмә ага, камышлыкка кереп югала. Татлы суы, дәртле җыры белән гөл чәчәкле җирне сугара. Татлы суы, дәртле җыры белән гөл чәчәкле җирне сугара. Җир яшәрә, аның суын эчеп, ак каеннар яфрак яралар. Таң алдыннан аның җыры белән сандугачлар канатланалар. Таң алдыннан аның җырларыннан сандугачлар канатланалар. Теләр идем мин дә гомерем буе чишмә төсле гомер үтәргә. Җырлар белән җирне сугарырга, күңелләрне җырлар итәргә. Җыры белән җирне сугарырга, күңелләрне бакча итәргә. Күңелләрне бакча итәргә. Кайнар алкышлар белән бер рәттән шушындый матур музыкаль бүләк өчен Самия ханымга бер баллны да тапшырып узыйк әле. Алга барабыз, өстән аска өченче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Үткәннәрдән сабак алырга өйрәтүче фән, нинди фән дип атала инде ул? Зиятдин абый, өлгерми калдыгыз. Тарих дип. Ие, өлгерми калдыгыз. Менә Әлмира апай, сез басырга торган арада шалт итеп баса да куя. Шуңа күрә уйлап тормагыз, шундук басыгыз, ярыймы? Тарих дип беләм. Ие, тарих дип беләсез инде. Аны инде Зиятдин абый да әйтеп узды, шулай бит. Ну, балын сезгә тапшырабыз. Тарих. Уфада татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумы булып узды. Бу форумда ниләр турында сөйләшенде, нинди нәтиҗәләр ясалды, нинди проблемалар күтәрелде? Форумга без бик теләп бардык инде, чөнки тагын бер кат төбәкчеләр белән очрашуга бер сәбәп ул безнең. Без үзебезнең фикердәшләребезне, чишелмәгән проблемаларыбызны әйтеп, анда үзебезгә фикердәшләр табабыз. Мин, мәсәлән, китап язу белән, бүген авылыбызның китабы язу белән шөгыльләнәм бүгенге көндә, һәм миңа анда карталар буенча ярдәм килә иде. Миңа бик нык иттереп Нурулла Гариф дигән төбәкчебез булышты, һәм аннары мин беренче секциянең руководителе булдым. Һәм анда бик күп менә Екатеринбургтан, Ульяновск өлкәсеннән, Чиләбеләрдән килгәннәр. Алар шушы милләтебезнең ядкәрләрен, шушы җирлектә булган ядкәрләрен ничек саклау дигән проблема күтәрделәр. Һәм шунысы бик матур булды инде, аның бик безгә йөрәгебезгә ятырлык булды. Уфадан ВАПИК әгъзасы килгән иде, бер яшь кенә ханым, шунда торып, менә шушында мөрәҗәгать итегез, 1 майдан закон чыга, шушының белән нигезләнеп эшләгез дип бик матур тәкъдимнәр әйтте. Менә шушы Уфадан килгән ВАПИК ханыма бик зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Чөнки ул безгә шуның хәтлек ярдәм һәм таянырга нокта булды. Без инде күп конференцияләргә йөрибез. Менә Бөтендөнья татар конгрессы төбәкчеләрне үз канатына алды бит. Һәм оешмабызны алар хәзер ярдәм итеп алып баралар. Безнең җитәкчебез Бурханов Альберт Ахмеджанович бик күп конференцияләр оештыра. Төбәкләрдә сорый аны, ул үзе дә бик ярдәм итә. Бу юлы форумда 50% яңа кеше иде. Менә миңа шунысы куандырды. Һәм академия науктан кешеләр бар иде. Һәм менә минем бүген терәлеп торган проблема булып терәлеп торган 1925 елга терәлә Йолдыз бистәсенең тарихы. Миңа Киреева Наталья Анатольевна дигән татар энциклопедиясеннән ханым бар иде. Тарих фәннәре кандидаты, ул миңа кайсы җирләргә мөрәҗәгать итергә, кая барырга, ничек эшләргә, нинди архивларга кагылырга икәнен юллар күрсәтте. Менә шундый эшлекле очрашулар була ул форумнарда. Тарих ул китапларга барып тоташа. Ничек кенә булмасын, шулай бит. Менә сезнең алларыгызда да шактый гына китаплар күренә. Мин инде 20 еллап тарих дәресләрендә Бөек Ватан сугышын өйрәнеп беткәчтән тема ахырында тест белән берлектә балаларга инша яздырам. Сугыш минем гаиләмә ничек кагылды дигән. Әле 20 ел элек безнең ветераннарыбыз исән иде. Алар үзләре сөйли ала иде әле оныкларына. Ә 15 ел элек ветераннарыбыз бетте авылда. Һәм балалар киләләр дә, апа, минем шуны язырга юк, бу кешем юк. Ә мин әйтәм, әбиең синең кайчан тугансың? Ә минем әбием сугыш вакытында сабый бала булган, ул ачлыкны хәтерли ди. Ул менә шушы эш зур проектка әверелде. Һәм менә шушы 2015 елга Бөек Ватан сугышының 70 еллыгында мәктәп коллективыбыз белән Дети война и судьбы дигән без сборник чыгардык. Анда 70 эш. 7 авылның сугыш чоры балалары тарихы җыелган. Анда рәсемнәр дә бар, үзебезнең мәктәп балалары ясаган, укытучыларыбыз, укучыларыбыз язган шигырьләр дә бар. Нәкъ сугышның 70 еллыгына 70 эш иде. Ә 2020 елга без инде аны бу эшебезне тагын да зурайтып, Бөек Ватан сугышының 75 еллыгына бөтен Татарстан буйлап җыелган хикәяләрне туплап, 75 эш кертеп, тагын бер сборник чыгардык. Менә ул кызыл күренеп тора инде. Шулай ук инде мин күчтәнәч итеп татар халкының татлы ризыгы кош теле алып килдем. Рәхим итеп кабул итеп алыгыз. Шушы китаплар белән бер рәттән татлы күчтәнәчне дә кабул итеп алабыз һәм шушындый матур, зур күчтәнәчләр белән килгәнегез өчен сезгә бер баллны тапшырабыз әлбәттә. Чираттагы сорауга күчик. Өстән аска 8 сан 6 хәрефтән торган сүз булыр. Катыргы тышлы дәфтәр. Так, Зиятдин абый, әйтеп карагыз әле бу сорауга җавапны. Бу кенәгә бу. Метрика кенәгәсе дип юкка гына әйтмиләр, ишеткәнегез бардыр бу сүзне. Бер баллны тапшырыгыз үзегезгә. Сез бу юнәлешне өйрәнәсез. Иң элек мин үзебезнең авыл тарихыннан башлап җибәрдем инде. 2015 елда мәчетебезнең 180 еллыгын билгеләп узганда, аның тарихы белән бик нык кызыксынып киттек һәм без авылда сакланып калган метрика китапларын таптык. Аннары без инде архивларда дагын әле безнең авылларыбызның метрика кенәгәләре, метрика китаплары барлыгын ачыкладык. Шуларны алдырып, алдыруын алдырдык, әмма укый белүчеләр бик сирәк булып чыкты, чөнки иске татар язуын, иске имляны белүчеләр бик аз икән безнең тирә-ягыбызда. Һәм бу эш инде минем үземне мәҗбүр итте. Акрын-акрынлап мин үзебезнең авыл метрика китапларын укый башладым. Аның бездә һәм архивларда барысы бергә Иске Пенәгәр авылының 50-гә якын елы сакланып калган иде. Аңламаган, белмәгән кешеләргә әйтеп китәргә кирәк, метрика кенәгәләре бүгенге көндә ЗАГС органнары алып бара торган документлар кебек инде, ягъни безнең Туу турында таныклыклар. 1830 елдан 1915-20 елларга кадәр безнең имамнарыбыз, муллаларыбыз авылларда, авылда туган кешеләрне, вафат булганнарны, никахлашкан һәм аерылышкан кешеләрне язып барганнар. Алар эчендәге мәгълүмат, информация бик кызыклы, бик гыйбрәтле. Ул тарихны өйрәнүдә чыганакларның, төп чыганакларның берсе дип әйтәсем килә. Метрикә китаплары шәҗәрәләр төзүдә иң зур мәгълүмати чыганак булып тора. Безнең имамнарыбызга бик зур рәхмәт, алар бик төгәл иттереп, бер генә язмада дагын, мәсәлән, баланың туу турында язмада аның исеме генә түгел, әтисен, бабасын, кайчагында бабасының әтисендәген язып куйганнар. 4 буынга кадәр бер юлы белергә мөмкин. Әйе, шуны ачыклап инде без аннан күчәбез. Халык санын алу материалларына Ревизские сказки дип атала инде 1858 елда булган иң соңгысы. Аңа инде без, әгәр дә метрикалар аркылы барып җитә алсак, 1678-гә кадәр үзебезнең буыннарыбызны ачыклый алабыз. 10-12 буын, кайчагында күбрәк буыннар да килеп чыга. Кайларга хәтле барып чыгарга мөмкин безне. Рәхмәт сезгә шушының чаклы зур мәгълүмат өчен. Күреп торам инде, сез дә бик матур күчтәнәчләр белән килгәнсез. Мин үзем яшьтән инде мәктәп елларыннан көндәлекләр язу белән мавыккан кеше. Үз чиратында инде хезмәт тормышым башланганнан соң инде, мәсәлән, мин үзем 4нче мәктәптә эшләдем инде. 4нче мәктәпнең көндәлеген язып бардым. 4нче мәктәптә эшләгәндә Болгар археологик экспедицияләрендә катнашырга туры килде. Балалар белән 10-12 ел без Болгар, шәһри Болгарга барып казуларда аның көндәлекләрен алып бардым. Үзем диплом эшем минем туйлар турында иде. Фотограф буларак та бик күп туйларда катнашырга туры килде. Туйлар турында язмалар барлыкка килде. Менә шулай итеп, ә инде мәчеткә килгәч, беренче көненнән үк шулай ук мәчетнең көндәлеген, фото көндәлеге белән берлектә инде алып барырга туры килде. Ә соңыннан мөмкинлекләр туу белән менә шуларны без аерым китаплар итеп чыгардык. Ә инде бүгенге көндә без хәзер инде авыл эчендә менә авыл шагыйрәләрен туплап китап чыгардык. Бик гыйбрәтле итеп без чыгарырга туры килде бер китапны. Безнең үзәк матбугат, инде үзе район матбугаты, Вятский-Полянский правда газетасы чыккан. 30 еллардан бирле чыга башлаган ул газета, менә шушы 30-40-50 елларда чыккан авылыбыз турындагы барлык мәкаләләрне җыеп, аларны туплап аерым китап итеп чыгарды. Ул бик гыйбрәтле, чөнки сугыш алды чорлары, сугыш чорлары, аннан соңгы чорлар турында бик күп, бик күп мәкаләләр тупларга туры килде. Бик зур рәхмәт, Зиятдин абый. Шушының чаклы гаҗәеп зур мәгълүмат, күп мәгълүмат җиткерәсез безгә. Шушы китапларны да башваткыч тапшыру кабул итеп ала да, сезнең үзегезгә күчтәнәч өчен бер балл тапшыра, әлбәттә. Чираттагы сорау өстән аска 9 сан, 6 хәреф, исеме кирәк булыр. Җәлилчеләр төркеме җитәкчесе. Сания ханым, исеме? Кормаш. Кормаш фамилиясе, ә исеме Гайнан Гайнан Кормаш. Җавап дөрес, бер баллны тапшырабыз сезгә. Гайнан Кормаш Мари иле яклары белән бәйле шәхес. Дөрес. Мин Кормашлар буыныннан дип әйтим. Ул үзенең батырлыгы белән бик зур безнең татар халкына куәт күрсәткән дип уйлыйм мин. Мин инде булам алтынчы буын. Әби бабалар безнең Кормашлар. Алар Бәрәңге ягыннан. Чыгышлары белән Татарстан якларыннан. Минем әби Гөлбәхрәм Кормашева Казан шәһәрендә туып үскән. 30 елларда, репрессия елларында алар инде гаиләдә 9 бала булганнар. Аларга шул Бәрәңге якларына таба күчәргә туры килгән. Анда алар Мари Нөледур дип аталган Мари авылында үзләренең йортларын төзеп, 9 бала белән минем Мәгъсмә әби бергә гомер кичергәннәр. Сания ханым, ә менә яшь буын белеп үсәме шушы каһарманнарыбыз турында? Мин инде үзем 27 мәктәптә Йошкар-Ола шәһәрендә музыка укытучысы булып эшлим. Узган елны без үзебезнең шәһәрдә Бөтен Рәсәй конференциясе үткәрдек. Түгәрәк өстәл форматында. Анда инде без бергә эшләргә дигән фикергә килдек. Татарстан Республикасы Клуб воинской славы дип аталган ассоциация җитәкчесе Михаил Валерьевич Черепанов белән без Бөек Ватан сугышында югалган, анда вафат булган солдатларның туганнарын эзлибез бүгенге вакытта. Шуңа күрә бу тема Гайнан Кормаш белән бәйле бик югары дәрәҗәдә тора безнеңчә. Безнең Куян авылында урта мәктәп бар, аның исеме Гайнан Кормашны алып бара инде. Анда балалар кызыксыналар. Бөек Ватан сугышы темасы ул зур тема. Шәҗәрәләрен төзегәндә инде анда шул Бөек Ватан сугышы темасы барлыкка килә. Барыбер да шунда барып тоташа дип әйтәсегез килә. Тоташа барыбер. Димәк, яшь төрле конкурслар оештырыла. Конкурсларда инде алар шигырьләр өйрәнәләр. Әйе, әйе. Алар турында өйрәнә яшь буын, аларның шигырьләрен белә, ятлый шулай бит име? Һәм кызыксыну шушындый фестивальләр, конкурслар, төрле-төрле чаралар ярдәмендә яшь буынга тапшырыла дип әйтәсегез килә инде. Шуны әйтеп узасым килә. Мин инде күп еллар Татар мәдәният үзәгендә үземнең түгәрәкне алып барам. Җыр буенча мин нәни дусларга, яшь үсмерләргә һәм өлкән яшьтәгеләргә татар җырларын өйрәтәм. Һәм әлбәттә инде алар инде безнең төрле конкурсларда катнаша, фестивальләрдә зур югары лаеклы урыннар алалар. Менә минем бүген сезгә тапшырып үтәсем килә бүләккә китапларны яшь буыннар өчен. Чык тамчысы дип аталган китапта ул инде безнең шигырьләр җыентыгы, әсәрләр җыентыгы дип әйтим. Һәм Самауя әби насихәте дип аталган Самауя апа безнең ул абыстай, өлкән яшьтәге татар төбәк тарихын өйрәнүче, аның монда күп санлы шигырьләр җыелган. Башваткыч тапшыруы шушы барлык күчтәнәчләрне әлбәттә кабул итеп ала һәм шулай ук сезгә дә 1 балл тапшыра. Сулдан уңга 5 сан, 5 хәрефтән торган сүз оныкның баласы. Зәйтүн абый, әллә уйладың басырга, әллә басмаска уйладың шунда? 1, 2, 3. Әлегә җавап юк. Турун. Төймәгә басырга кирәк, Әлмира ханым, һәм җавап сездән? Турун. Турун дип атала ул, әлбәттә. Җавап дөрес, 1 балл үзегезгә. Менә минем тарихны өйрәнергә теләгем туа икән бүген. Мин кайдан эшне тотынып башлап җибәрергә тиеш инде? Үзем, мәсәлән, 4 нәрсәгә игътибар иттем. Беренчесе, авыл турында архив материаллары. Архив материаллары. Әй, мөмкин булган кадәр материалларны тупларга тырыштык. Икенчесе, өлкән кешеләре безнең авыл турындагы сөйләгән, әйе, хатирәләре. Өченчесе, авыл турында төрле елларда төшерелгән авылның менә күренешләрен, кешеләрен күрсәткән фотосурәтләр, әйе. Һәм инде менә мин әйтеп киткән идем бит инде, газета, журналларда мәгълүмат, әйе. Менә шушы 4 нәрсәгә тотынган идек. Беләсезме, Иске Пенәгәр авылы турында Вязкополянская правда һәм безнең якта чыккан төбәк татар газетасы Дуслык газетасында 500дән артык мәкалә. 500дән артык мәкалә табып алдык. Ул төрле-төрле елларда авыл халкы кешеләре турында бик күп кыйммәтле чыганак булып тора дип әйтәм инде. Өстән аска 7 сан, 6 хәреф. Нәсел агачы бер сүз белән генә атала. Аһа. Шәҗәрә. Шәҗәрә дип атала, әлбәттә. Җавап дөрес, 1 балл үзегезгә. Шушы ук метрикә кенәгәләрендә безнең бик кыйммәтле чыганак бар. Ул нәсел тамгалары бар. Никахларда безнең нәсел тамгалары күренә. Шул нәсел тамгасы аркылы дагы шулай ук без туганлыкны эзләп таба алабыз. Чөнки бер нәсел башка нәселнең тамгасын йөртми дәген, салмаган дагын, ул нәсел тамгалары нидә генә түгел, никах язмасында гына түгел, ул аларның үзләренең өйләрендә дәген, бүрәнәләрендә дәген, һәрбер нәрсәдә Шәйе саклана һәм чагылыш таба торган булган. Зиятдин абый, сез үзегез ничә буынга кадәр беләсез? 10-12гә кадәр дип әйтергә. Кызлар дип әйтик инде, сез 1973 елны безнең туган абыебыз Гайсә абый Кормашев төзегән иде шәҗәрә. Ул шәҗәрә белән без бүгенге көндә кулланабыз. Ул шәҗәрә буенча 9-10 буынга якын. Шулай ук килеп чыга, әйме? Ярый, яхшы. Әлмира ханым, ә сез? Мин әтием ягыннан 7 буынга хәтлек беләм. Тормыш иптәшемнеке 10 буынга хәтлек җитә, Шәрифуллиннарныкы. Аларныкы бик күңелле инде, әйтеп китәсем килә, минем кайнанам 13 бала тапкан, данлыклы Зәрә Сәгабетдин кызы. Ул безгә, миңа бик күп ярдәмнәр итте. Менә музей ачканда күп кенә тарихларын сөйләп, шулай итеп кызыксындыра иде безне. Шәҗәрәңне барларга кирәк. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк ди. Сулдан уңга 10 сан 5 хәрефтән торган сүз Гаяз Исхакыйның бер әсәр исеме булыр. Анда төшеп калган бер сүзне атарга кирәк. Альмира ханым басып та куйды инде. Бөек Гаяз Исхакыйның кәҗүл читеге булырга тиеш бу. Шул булырга тиеш кенә түгел, бу нәкъ тә шушы, Альмира ханым, бер балл сезгә. Кәҗүл читек турында сүз бара. Өстән аска 4 сан 5 хәрефтән торган сүз. Күңел биреп эшләгән эш өлге булыр. Күңел бирми эшләгән эш нәрсә булыр ди? Менә, аһа, Зиятдин абый. Көлке. Көлке булыр шул. Җавабы дөрес, бер балл үзегезгә. Сулдан уңга 6 сан 5 хәрефтән торган сүз. Сабан туй атрибуты. Альмира ханым. Сөлге. Сөлге бу, әлбәттә. Бер балл үзегезгә, дөрес. Безнең Йолдыз бистәсе күп милләтле. Без шуның хәтле дус яшибез. Һәм менә безнең музейда да бер ягында минем татар сөлгеләре эленеп торса, пичнең икенче ягында рус чуаш сөлгеләре дә эленеп тора. Бар милләтләр белән дә дус яши белгән гомер-гомергә татар халкы алга таба да бу матур гореф-гадәтне без дәвам итсәк иде. Амин. Мөхтәрәм кунакларыбыз, менә нәкъ тә шушы мизгелдә бераз гына тукталыш ясап алырга тәкъдим итәм, чөнки без башваткычның яртысын чишеп тә бетергәнбез. Нәтиҗә әлегә болайрак: 3 балл иясе Сания Газизҗанова. 1 балл гына өстенлек белән 4 балл иясе Зиятдин Нәҗметдинов. Һәм әлегә 7 балл иясе Альмира Шәрифуллина. Мөхтәрәм кунаклар, бүген башваткыч тапшыруында безнең тагын бер кунагыбыз бар. Тарихчы, археолог, Бөтендөнья татар конгрессының төбәкчеләр оешмасы җитәкчесе, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе Альберт Әхмәтҗан улы Борһанов. Мәйданчыгыбызга рәхим итегез. Беренчедән, мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә безнең төбәкчеләрнең темасын күтәреп чыгуга. Чөнки татар халкы һәрвакыт тарихка сусаган, тарихны яратып яши. 2015 елдан Бөтендөнья татар конгрессында безнең төбәкчеләр оешмасы эшли. Без уңышлы эшләр алып барабыз. Безнең төп максат һәр Россиянең төбәгендә һәм Татарстанда, Татарстанда бөтен авылларны өйрәнү, ә Россиядә татар тарихы авылларының тарихын язу. Язу гына түгел, аның стратегиясен алга ничек яшәргә. Коллегалар монда әйтеп киттеләр, архив материалларын өйрәнеп, музей материалларын, метрикаларны, шәҗәрәләр төзеп, без матур итеп татар авылы тарихын язырга тиешбез. Шуннан соң моның төп максаты нәрсәгә? Беренчедән, без этнотуризм, безнең тарихны өйрәтү, халык читтән килгән безнең халыкка күрсәтергә нинди матур урын безнең Татарстан Республикасы, татарлар яшәгән авыллар. Икенчедән әйтә, яшьләрне без милли рухта үткәрергә. Без бит бөек халык, безнең алда булачак та, киләчәк тә бар. Әйтеп китәсем килә, читкә барганда безнең һәрвакыт без бай тарихлы халык, без динле халык, без китаплы халык, без Тукайлы халык. Шуны әйткәндә безнең татар халкының булачагы бар, киләчәге бар. Жон исәп була быел. Без бит матур елда яшибез быел. Безнең туган тел һәм бердәмлек елы. Бергә булыйк, бердәм булыйк, матур итеп яшик. Татар халкының алда бик матур эшләре бар әле. Без эшчән халык. Альберт әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә. Фурсаттан файдаланып, Бөтендөнья татар конгрессы исеменнән, безнең оешма исеменнән сезгә зур китапларны бүләк итәсем килә. Шушы китапларны без тарихы. Шушы китапларга да нигезләнеп башваткычлар төзербез. Әйе, тарихны без өйрәнергә тиеш бергәләп дип әйтәсем килә. Исән булыгыз. Альберт әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә. Уеныбыз алга таба дәвам итә. Сулдан уңга 15 сан, 3 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк булачак. Чиста, пак, ягъни Зиятдин әфәнде. Ару. Ару дибез без аны һәм җавабы дөрес әлбәттә. Алга таба барабыз. Өстән аска 13 сан, 4 хәрефтән торган сүз. Шулай ук синонимы кирәк булачак. Кария. Кария. Зиятдин абый, әйтеп карыйбыз. Авыл. Авыл бу әлбәттә. Җавап дөрес, бер балл. Метрикә китапларында күп очракта авыллар Кария дип язылган. Авыл дигәннән менә Авылым шагыйрәләре дигән китапка кертелгән шагыйрәләрнең берсе Рәсүлә Зиннәтуллинаның авылыбыз турында бер шигырен укып китәсем килә. Авылым минем бик борынгы инде, күпне күргән, күпне кичергән. Табигате матур, халкы тырыш, горурланып йөрим эчемнән. Сәүдә хәрләр каны аккан бездә, сату алу туктап тормаган, итек басып шәл бәйләп сатканнар, чүкегәннәр комган алайдан. Сабантуйлар җитсә авыл гөрли, тирә-яктан килә кунаклар, суга төшеп бүләк эзләүләрен бер сөйләрмен әле озаклап. Мәчетебез үзе моңлы тарих, 190 ел аның үткәне, ишек алдындагы яңа кое, сусынын баса килгән киткәннең. Шөкер мәчетебез исән калган, булган инде авыр чоры да, манарасын кисә алмаганнар, үзе ярдәм биргәндер Хода. Менә бит монда афәрин дип кенә куябыз. Шушы матур шигырьне бүгенге тапшыруда яңгыраттыгыз Зиятдин абый нәктәсез, һәм бер баллны да без сезгә дип тапшырыйк. Авыл дигәннән безнең Йолдыз бистәсендә музеебыз эшләп килә әйттек инде. Менә өй буенча җыеп ядкәрләр җыйдык балалар белән, тарихны тупладык, архивларда утырдым мин озын озак кына. Бик матур тарих килеп чыкты. Аны балалар белән өйрәнәбез, конкурсларда катнашабыз. Алай гына да түгел, мәктәп булгачнан, мәктәп музее булгачнан без экскурсоводлар әзерлибез. Һәм менә минем укучым быел World Skills чемпионатында экскурсион компетенция буенча алтын медаль алып кайтты укучым Төхфәтуллина Илина. Әйе, Илинаны котлыйбыз әлбәттә бу матур җиңү белән. Тарихны өйрәнүче яшь буын үсеп килә. Безнең Куян авылында Гайнан Кормаш белән бәйле музей эшләп килә. Барыгызны да кунакка чакырабыз. Башваткыч коллективы белән без дә сезнең якларга бер килеп чыгарбыз әле. Сулдан уңга 18 сан, 5 хәреф. Туган телен кадерләгән кем кадерле булыр ди? Монда инде кемнәр дип кабул итәргә кирәк, Сания ханым? Халык. Халык турында сүз бар әлбәттә. Җавап дөрес, бер балл үзегезгә. Менә башка милләт вәкилләре белән дә матур итеп шулай алга таба яшәргә насыйп булсын, тарихыбызны бергәләп, бердәмләшеп өйрәнергә насыйп булсын дип телик әле. Сулдан уңга 11 сан, 5 хәрефтән торган сүз булыр. Атлы трамвай. Элек ничегрәк аталган бер сүз белән генә. Альмира ханым? Конка. Конка дип атала йөртелгән. Җавабы дөрес. Чираттагы сорауга күчим. Сулдан уңга 16 сан, 3 хәреф. Идел буе Болгарында, Иделнең сул як ярында урнашкан сәүдә һөнәрчелек үзәре. Нинди базар дип аталган ул Ага безнең? базар. Ага базар дип аталган. Ай, Зиятдин абый. Дөрес. Экспедицияларга чыккалыйсызмы? Баргалыйсызмы? Археологик казу эшләре балалар, укучылар белән бергә эшләгәндә бик тә кызыклы. Аларны өчен тәрбияли бер чарада булып тора, чөнки балаларны әти-әниләреннән алып чыгып китеп, хезмәт белән дә, тарих белән дә таныштырасың, шул ук ял итү дәген була. Бу бит инде безнең гадәттә җәйге чорда була инде. Әйе, шактый гына балалар менә шушы археологик экспедицияләрдә катнашып, зур чыныгу алып кайттылар. Иң беренче очрашканда, иң беренче аларның сүзләре Болгар турында. Экспедицияләрне искә алалар. Мин дә өстәп китәсем килә. Менә без музей ачканда, тарих барлаганда билгеле булды, сугыш чорында совхоз барлыкка килә Йолдызда. Аның исеме Стахановец була. Һәм күп кенә кешеләр килә. Бакчачылык белән шөгыльләнәләр анда. Ә яшәргә урын булмый. Шушы Ерыклы елгасы буенда землянка урыннар бар. Без дә балалар белән казып, шуларны өйрәндек һәм аны шушында яшәгән дип балаларга мин елда экскурсия алып чыгып, аларга күрсәтәм шул җирләрне. Алар апа монда ничек яшәп була микән дигән сорау белән без менә шуларны чишәбез инде аннары ел буена. Безнең татар мәдәният үзәгендә эшләүчеләр еш кына экспедицияләргә чыгалар, районнарның мәдәният йортларына, анда инде фольклор буенча. Алга таба да шулай эшчәнлек дәвам итсен, төрле юнәлештән тарихыбызның төрле тармакларын барлау эшләре белән бергә шөгыльләник. Чираттагы сорау 12 сан 5 хәрефтән торган сүз. Борын заманда булган бер бай. Аның булган ике өе. Берсе таштан, икенчесе агачтан. Сөйлимме яңа баштан дип әйтеп куядырык бит әле. Нәрсә бу? Бу нәрсәне яңа баштан сөйлиләр? Әкият. Әкиятне сөйлиләр, әлбәттә. Җавабы дөрес, бер балл үзегезгә. Тарих өйрәнгәндә фольклор әсәрләре дә бик зур роль уйный. Балалар белән эзләнүләр алып барабыз, барысын да җыябыз, мөнәҗәтләр, бәетләр. Һәм мин сезгә менә бүген матур кичәбездә бер мөнәҗәт әйтеп китәсем килә. Ул кунак булып килдек сезгә дип атала. Рәхим итегез, әйдәгез. Кунак булып килдек сезгә, рәхмәт якты йөзегезгә, 99 рәхмәтеннән җәннәт насыйп итсен сезгә. Кунак булдык өегездә, зикер әйттек түрегездә, иман нуры йөзегездә, нур балкысын түрегездә. Бу мәҗлеснең хозурлыгы тәэсир итте күңелләргә. Телим сезгә сәламәтлек, сәгадәтле гомерләрдә. Телим сезгә сәламәтлек, сәгадәтле гомерләрдә. Илаһи амин. Ой, афәрин дип куйган үзегезгә һәм инде менә шушындый матур мөрәҗәгать өчен Әлмира ханым сезгә бер баллны тапшырып узыйк әле. Алга барыйк, чираттагы сорау сулдан уңга 17 сан 3 хәрефтән торган сүз булыр. Мәкальдәге төшеп калган сүзне табарга кирәк. Урал күрми ир булмас, Урал таудай нәрсә булмас ди. Башваткыч тапшыруы юкка гына башваткыч дип аталмый. Тау? Тау булмас диләр, әлбәттә. Җавабы дөрес. Бер балл. Менә соңгы форумда без Башкортстанда, Уфа шәһәрендә катнаштык бит инде, ул якның матурлыгын, тауларын күреп кайттык инде. Үзем сөйләп киткән метрикә һәм аларны өйрәнү, алар эчендә анализлау турында сөйлим, чөнки бу әле яңа күтәрелә торган тема. Бик аз гына кеше әле өйрәнә бу нәрсәне. Һәрвакыт шушы метрикә темасын үзем алам инде. Ярый, яхшы. Сания ханым, сез ниндирәк тема белән чыгыш ясадыгыз бу форумда? Мин чыгыш ясадым безнең татар төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең эшләре буенча. Без инде бер шундый зур оешма дип әйтим инде. Узган елны без юридик статус алдык. Безнең өчен бу бик зур вакыйга дип әйтим. Алар инде үзләренең урыннарында һәрберсе үзләренең эшләре белән шөгыльләнә. Аларны берләштереп, бер темага бәйләп, шундый чыгыш ясадым. Ярый, яхшы. Ә без чираттагы сорауга тукталыйк. Өстән аска 14 сан, 4 хәрефтән торган сүз. Гарәп әлифбасында беренче хәреф. Зиятдин абый? Әлиф. Әлиф ул, әлбәттә, җавабы дөрес, бер балл. Әлифләрне менә бу Хәрефләрне танымыйча гына, белмичә генә тарихны өйрәнеп булмый. Әле ул гына түгел, метрикәләрне бит безнең имамнарыбыз язган. Әйе. Мин һәрвакыт әйтәм инде, безнең имамнарыбыз, менә бүгенге көндә безнең врачларыбыз яза бит язу. Менә без аны ничек укый алмыйбыз. Имамнарның язуларын укыган вакытта бигрәк тәген сиземләү кирәк. Ул тоемлау кирәк, сиземләү кирәк һәм ул язуга ияләнү кирәк. Күп очракта менә безнең Батырша дигән шәхесебез бар бит инде. Батыршаның хаты турында әйтәләр. Ул патшага язган хатында нокталары куймаган диләр. Имамнарның язмаларында да еш кына очрый ноктасы куелмаган сүзләр очрый, бик авыр аларны укуы. Анда һичшиксез тоемлау, сиземләү, интуиция кирәк. Сулдан уңга 19 сан 5 хәреф. Ат чанада беленер, ир кайда беленер диләр. Кая баргач дип сорарга мөмкин иде. Альмира ханым? Сәфәрдә. Сәфәрдә беленер диләр, әлбәттә, җавабы дөрес. Мөхтәрәм уенчыларыбыз, шунысын әйтеп китәргә кирәк, башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Менә шушы авыр сорауга без сезнең белән килеп җиттек. Шунысын әйтеп узыйм, авыр сорауга җавап тапкан уенчыбыз 2 балл иясе булачак. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Өстән аска 20 сан 5 хәрефтән торган сүз. Язу, хат. Тагын бер төрле сүз белән атала. Сездә гадәттә шушы эшне алып баручылар булып саналасыз бит инде. Язасыз, ел язмалар язасыз, тарихны барлыйсыз. Эзләүче. Битекче түгел. Менә төймәгә басырга кирәк, Зиятдин абый, һәм битекче, битекчеләр турында сүз бара. Битек җавап дөрес, 2 балл үзегезгә. 21 сан сулдан уңга 7 хәрефтән торган сүз. Төньякта зур чүмечкә охшап урнашкан һәм ел буена күренә торган 7 йолдыздан торган йолдызлар төркеме. Зиятдин абый кызып китте. Җидегән. Җидегән дип атала ул, әлбәттә. Җавабы дөрес. Һәм уеныбызның ахыргы балын да без сезгә тапшырабыз. Мөхтәрәм уенчыларыбыз, нәтиҗә менә болайрак килеп чыкты бит әле. 5 балл иясе Сания Газизҗанова. Тапшыруда 10 балл җиде Альмира Шәрифуллина. Һәм инде уеныбызның азагына шул чаклы кызып китеп 13 балл иясе булды Зиятдин Нәҗметдинов. Мөхтәрәм кунакларыбыз, башваткыч уенының иң рәхәт мизгелләренә килеп җиттек сезнең белән. Ул да булса бүләкләр тапшыру мизгеле. Шуңа күрә сезнең һәммәгезне дә бүләкләр киштәсе янына дәшеп аласым килә. Сания ханым, сездән башлыйк, рәхим итегез. Шарыбыз менеп китте. Һәм инде ул килеп төшәчәк елмай билгесенә. Башваткыч тапшыруы гел күз алдына килә торган булсын әле. Шушы елмаюга карагач та, шуңа күрә көчле алкышлар һәм шушы елмаю сезгә бүләккә. Кабул итеп алыгыз. Зурдан зур рәхмәтемне белдерәм үземнең якын туганнарыма, дусларыма. Телим барыгызга да саулык, сәламәтлек, эшләрегездә зурдан зур уңышлар. Бары тик хыялларыгыз тормышка чынга ашсын, бәхетле булып яшәгез. Альмира ханым, рәхим итегез әле янәшәмә. Басыгызда. Ва, шарыбыз менеп китте. Һәм инде ул безнең килеп төшә 8 санга. Менә шундый блендерны сезнең кулларыгызга тапшырабыз. Бу әлбәттә безнең Татарстан яңа гасыр телерадио компаниясеннән һәм башваткыч тапшыруыннан кабул итеп алыгыз. Аллаһның рәхмәте яусын. Туган ягым Балтач ягы, Чепья авылында яшәүче әти-әнием Инзил, Ләләгә кайнар сәламнәрем. Туганнарым бик күп минем Пыжмар авылында, Пыжмар авылынан сеңлем Ләйсән Ләйләгә бик күп сәламнәрем. Шулай ук Рәсәй буенча чит илләргә таралган тормыш иптәшемнең туганнары, алар 13 бала, Шәрифуллиннарның һәммәсенә дә кайнар сәлам. Зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Үзем эшли торган Йолдыз урта мәктәбе коллективына. Алар булмаса, боларны эшләп булмый. Һәм безнең җитәкчебез Шәрифуллина Энҗекәй Юнусовнага аерым рәхмәт әйтәсем килә. Исән булыйк, бердәм булыйк, эшләп ашарга язсын. хөрмәтле милләттәшләрем. Зиятдин абый, сезне бүләк көтә, рәхим итегез янәшәмә. Һәм менә шушы үз пешергечне җиңүче буларак сезнең кулларга тапшырабыз, кабул итеп алыгыз. Без сезгә супер уен тәкъдим итәргә тиешле. Бүгенге көнгә без шушының белән канәгать булыйк. Машинага икенче мәртәбә килербез. Алла бирсә. 38 мең мәкаль барсын да өйрәнеп бетереп булмас. Ә бүгенгә сез уеныбызның җиңүчесе, көчле алкышлар белән без сезне котлыйбыз. Барча милләттәшләремә зур сәламнәр җиткерәсем килә. Нократ аланы ягыннан Иске Пенәгәр авылы халкына, туганнарга, якыннарга, күршеләргә барысына дагын бик күп сәлам. Исәнлектә, саулыкта, гамәл гыйбадәттә, изгелектә яшәргә насыйп булсын барыбызга да. Рәхим итегез. Шундый рәхәт итеп аралаша-аралаша бүгенге тапшыруыбыз да азагына якынлашты. Башваткыч тапшыруында кунакта төбәкне өйрәнүчеләр булдылар. Сезнең эшләрегез, хезмәтләрегез татар тарихын тулыландыра, баета. Авыр һәм катлаулы хезмәтегездә бары тик уңышлар гына телибез. Һәм киләсе очрашуларга кадәр дип сезнең белән саубуллашабыз!